Бер Кытай студенты Казандагы бер ресторанга кергән. Бик каты ашыйсы килә моның. Әйме, көтеп утыра. Берничә урысча бик начар белә. Нинди ашның исемен әйтәләр, шуны барып инде заказ бирергә уйлап утыра. Көтеп утыра кеше кергәнне. Шуна килеп керә студент. Студент әйтә. Әйе. Чәй. Әйе. Кытай килә дә нәрсә истә кала торган әйбәт бит инде. Чәй. Дигән чәй бирәләр. Бу чәй белән туй булмый инде, Кытай булсаң да. Ха, көтеп утыра берәрсе кереп бүтән ризык бирмәсме заказ дип. Бер студент керә яңадан. Икенче студент килде. Килә дә. Чәй. Аның тагын башка ни юк бит, чарасы юк килә. Чәй. Шуннан соң көтә бу озак кына көткәч, уйлый инде бу, бу илдә ашамыйлар мәллә беркем дә дип. Шул вакыт килеп керә бер моряк, боцман. Әйе, һәм нәрсә әйткәнен аның ишетербез. Тәмле көрәшнең чираттагы чыгарылышыннан. Дуслар, инде аңлагансыздыр, бездә менә кунакта ат казанган артистлар, юмористлар, мәзәк капчыклары, гомумән бик күңелле кешеләр, бик сур кешеләр күреп торасыз. Миннән сул якта Раил Садриев Буинский һәм шул ук Буинский Илсур Мортаза. Димәк, Шимбә көнне иртәнге 11-дә Тим ТВ каналында Тәмле көрәш бәйгесен карагыз. Кызык булачак.